Исәнмесез, мин Габитова Энҗе Рөстәм кызы. Миңа 6 яшь. Казан шәһәре Мәскәү районының 372 балалар бакчасына йөрим. Хәзер сезне үзем белән таныштырып китәргә телим. Әтиемнең, әниемнең бик яраткан кызы мин. Исемем Энҗе була. Уйнап, көлеп яшим мин. Яратам суда йөзәргә, җәен җиләк җыярга, дусларым һәм абыем белән саф һавада уйнарга. Рәсем ясыйм, әкият тыңлыйм, әниемә булышам. Үзем кечкенә булсам да, һәр эштә дә тырышам. Балалар бакчасына теләп йөрим көндә мин. Чаңгы суам, шигә беләм, спектакльләрдә дә уйныйм мин. Каян мине шулай унган дип уйлыйсызмы? Серемне сезгә ачам, бу һөнәрләрем миңа әти-әниемнән бирелгән. Алар чыгышлары белән бай тарихлы Пермь крае Барда районыннан. Барда ягышчан тарихлы төбәк. Ата-бабам нәселе торган җир. Урман, таулар, күлләр, киң болыннар, халкым җырларына күчкән җир. Барда ягы олы шәхесләрне, күренекле кешеләрне биргән җир. Мәсүд Имасов, Чулпан Юсупова, Гүзәл Уразоваларны биргән җир. Барда ягы сибелгән татарларны, телен, рухын саклап калган җир. Гырыф, гадәт, җыен, сабан туйлар, милли моңнарыбыз яшәр җир. Әтиемнең шәҗәрә агачы, Барда ягы Гайна иленә барып тоташа. Сарман ягыннан күчеп килгән татарлар Тыл елгасы буена урнашкан Аклыш авылында төпләнеп калганнар. Алар тегүчеләр һөнәрен үзләштергәннәр. Әтиемнең 7 буынга кадәр шәҗәрәсе билгеле. Мәүләви бабам сугышта катнашкан. Ленинград блокадасын өзгән вакытта батырларча һәлак булган. Аның Алтын бөртекләр татар халык әкиятендәге шикелле 5 улы калган. Алар җир эшләре белән шөгыльләнгәннәр. Иң кечкенәсе минем дәвәтим Илдус. Ул бик укырга яраткан. Казан шәһәренә килеп, монда яшәп калган. Бүгенге көндә без гаиләбез белән күркәм Казан шәһәрендә яшибез. Республикабызга һәм монда яшәүче барлык халыкларга матур киләчәк теләп калам. Яңа